Исәнмесез, минем исемем Гүзәлия һәм мин экологичный Казан активисты. Без Казанда төрле экологик чаралар оештырабыз һәм мин катнашам. Бүген лекция барышында экологик яшәү рәвеше башлап җибәрүчеләрнең төп ялгышлары турында сүз алып барачакбыз. Шулай ук экология мифлары турында һәм фактларга нигезләнеп, ул мифларны ачыклыйбыз. Әлбәттә, экологик яшәү рәвешен башлап җибәргән кеше эксперт була алмый. Әмма топ принциплар бар һәм шулай ук ышанычлы чыганакларга таянып була. Топ 5 ялгышлардан башлыйк. Беренчесе, мин экология өчен кайгыртам һәм калдыкларны аралап җыеп эшкәртүгә җибәрәм. Бу җөмләдә кай ялгыш микән? Экология ул фән һәм тере организмнарның бәйләнешен өйрәнә. Экология өчен кайгыртып буламы, фәнне яратып буламы? Бәлки яратып була. Әмма экология өчен кайгыртам дигәндә, күп очракта кешеләр уйлый: мин әйләнә-тирә мөхит өчен кайгыртам. Һәм экологик мәсьәләләрнең иң төп мәсьәле ул әйләнә тирә мөхиткә сакчыл караш булу. Һәм экология мәсьәләсе сораулары дигәндә, безгә ике юнәлешне аерырга кирәк. Беренчесе ул экологик фән, һәм икенчесе бу әйләнә тирә мөхиткә карата дигән юнәлеш. Һәм аларны аерырга кирәк. Димәк, экология фәне өчен кайгыртмыйбыз, әйләнә тирә якка карата сакчыл караш уятабыз. Хәзер сорау: пакетлардан ниндиен сайлыйсыз? Кәгазь яки пластик пакетын? Әлбәттә, экологик яшәү рәвешен башлаганда кешеләр уйлый: пластик ул яман, бөтен җирне чүп баскан, шул пластик чүп баскан. Һәм бик еш очрый торган фикер: кәгазь материал ул бик экологик материал. Әмма шул ялгыш була. Нишләп? Мәсәлән, кәгазь пакетын ясаганда агачларны кисәләр һәм урман мәйданы әзәя. Шулай ук агачтан кәгазь пакет ясаганда, бәлки икенче кәгазь материал ясаганда күпме су һәм электроэнергия китә. Мәсәлән, бер пластик пакет ясаганда 3-4 тапкыр кимрәк электроэнергия һәм су китә кәгазь пластикны ясаганда караганда. Кәгазь пакетларны кай вакыт икенче чимал макулатурадан ясыйлар. Әмма бу бик сирәк очрый торган әйбер һәм икенче ягы шулай ук бар. Кәгазьдән яңа кәгазьне эшләгәндә шулай ук электроэнергия, су китә. Һәм без сайлаганда кәгазь яки пластик пакет, без уйларга тиеш: шул пакетны ясаганда күпме ресурс, табигать ресурслары китте, су, электроэнергия. Ул пакетлар 12 минут эчендә куллана гына. Бу сан билгеле. Һәм без кибеттә пакет алганда өйгә алып киләбез һәм шунда ук ташлыйбыз. Бәлки күп тапкыр кулланыла торган букча алырга кирәктер. Һәм өйдән чыкканда онытмагыз: сумка, букча үзегез белән алыгыз һәм бер тапкыр кулланыла торган пакетлар, аларның бер дә кирәге булмас. Бер тапкыр кулланыла торган пакетлар кәгазь яки пластиктан булса зыянлы, без шуны белдек. Һәм хәзер өченче ялгыш: бәлки биотаркалучан материалларны куллансак, бу әйбәтрәк буладыр. Юк, кызганычка каршы. Биотаркалучан материал арасында иң еш очрый торган оксотаркалучан, оксоразлагаемый русча була, һәм компостлый торган, компостируемый дигән пакетлар һәм материаллар. Димәк, биоразлагаемый или биотаркалучан материаллар, алар сахар тростниктан ясалган, бәлки кукурузадан, һәм аны шулай ук ясар өчен кукуруза, шикәр тростнигы китә, шулай ук су, электроэнергия һәм андый пакетларның, материалларның икенче ягы шулай ук бар. Мәсәлән, ул материалларны, пакетларны куллангач, сез аның белән ни эшлисез? Компостлы яки биотаркалучан булса, аны ташлап булмый, чөнки чүплек полигонында
у таркалмый үзе. Бакчада, өйдә аны шулай компостлап булмый. Билгеле, компостлый торган биотаркалучан әйберләрне аерым җыярга кирәк һәм аерым полигонда таркалырга тиеш ул. Ләкин Рәсәйдә һәм безнең шәһәрдә әлбәттә андый полигоннар юк. Ул сәнгать шартларында гына була ала. Өйдә, бакчада биотаркалучан компостлый торган әйберләр бер дә таркалмый. Һәм биотаркалучан пакетлар урынында бик еш очрый торган икенчесе окситаркалучан, оксиразлагаемый. Бу тагын да зыянрак пластик пакетка караганда. Нишләп? Окситаркалучан пакет 1-2-3 ел эчендә микропластикка таркала һәм шулай ук җирне, суны, һаваны пычрата. Пластик пакет карасак, ул 100 ел эчендә генә таркала. Димәк, окситаркалучан пакет бик әйбәт фикер түгел. Һәм мәсәлән, Еврокомиссия 2018 елда чыгарган карар, ул карар буенча окситаркалучан материалларны кулланмаска тәкъдим иткән. 4нче миф. Эко һәм биотамгаларны әйбергә, бәлки продуктка куйган очракта ышанып була. Кызганычка каршы еш очракта юк. Чөнки эко-биотамгалар күп очракта сертификацияләнмәгән һәм маркетинг ход буларак кына билгеле. Мәсәлән, Рәсәйдә бик танылган сертификация, экологик сертификация, ул листок жизни, Vitality Leaf Label һәм аңа әлбәттә ышанып була. Әмма без берәр ашамлык, берәр әйбер алганда лейбл тора, эко-био бу маркетинг ход, бу наклейка тамга бернинди мәгънә белдерми. Бу күренешнең сүзе дә бар, greenwashing. Greenwashing нәрсә микән ул? Аның төп максаты табыш алу һәм акча эшләү. Һәм кешене адаштыру шулай ук. Экологик булмаган әйбергә эко-био тамга куеп һәм тикшерелмәгән эко-сыйфатларны булмаган уйлап чыгарган сертификацияне ябыштыру. Әлбәттә, бу greenwashing экология ягыннан шуннан бернинди мәгънә белдерми. Безнең топта иң соңгы ялгышу пластик контейнерларда, шешәләрдә ашамлыкны тоту һәм саклау зарарлы. Бер яктан шулай. Мәсәлән, полистиролдан эшләнгән контейнерлар, савытлар, аларны җылытканда стирол дигән канцероген чыга һәм ул кеше өчен зарарлы. Мәсәлән, полистиролдан ясыйлар тәлинкәләр, стаканчиклар, шулай ук әйберләрнең упаковкасын. Ләкин бар, мәсәлән, полипропилен пластигы. Полипропиленнан ясыйлар контейнерлар һәм шундый контейнерларда ашамлыкны саклап була. Әмма карарга маркировканы кирәк. Маркировкада язылырга тиеш бәлки хәрефләр полипропилен, бәлки цифра 5 дип язылырга тиеш. Шулай ук икенче маркировкаларны карарга кирәк. Дулкыннар язылса икән маркировкада, димәк, бу контейнерда җылытырга ярый ашамлыкны. Дулкыннар булмаса, әлбәттә, бу пластик ышанычлы түгел. Шулай ук PET шешәләр бик популяр, әмма аларны бер тапкыр кулланырга гына ярый. Мәсәлән, PET бутылка ул су эчемлекләр өчен ясалган шешә. Икенче тапкыр кулланырга аларны ярамый, чөнки берәр нинди вещество чыгарга мөмкин ул пластик шешәләрдән. Шулай ук тагын бер пластик төре бар, поливинил хлорид, PVH, PVC дигән маркировка бик еш очрый. Ул пластик материаллардан иң зарарлы һәм ашамлыкны ул пластикта тотмаска кирәк. Шулай ук поликарбонат дигән пластигы бар. Аны җылытканда бисфенол чыгарга мөмкин. Шуңа күрә инструкция һәм маркировкаларны пластик контейнерларда, шешәләрдә
карарга әлбәттә кирәк. Димәк, нинди нәтиҗәләргә киләбез? Беренчедән, материалларның киләчәген һәм үткәнен карарга кирәк. Нәрсәдән ясалган? Күпме ресурслар кертелгән шул әйберне ясаганда, һәм шулай киләчәген мин ул әйберне куллангач, аның белән нәрсә була? Полигонда нәрсә була? Бәлки эшкәртүгә җибәрә алам, бәлки тагын икенче тапкыр куллана алам. Һәм минем өчен, минем тазалыгым өчен зарарлы әйбер түгел микән бу? Бу төп фикер. Шулай ук ышанычлы төп чыганакларга карап була. Нинди мәсәлән? Сылтамаларны калдырам. Бу Greenpeace мәсәлән сайты, шулай Эковики һәм Разделяй с нами дигән дәресләр. Шулай ук безнең төркемнең ВКонтакте, Инстаграмда, социаль челтәрләрдә карап укып була. Экологичный Казан дип табып була.